Атлар җиктем мин чанасыз, чыгып киттем чарасыз. Күрер күзгә зур да түгел, чибәрлеккә чамасыз. Алма берлә, берлә, алма берлә, алма чәчәге төрле. Башкаларга күз дә салмыйм сине күргәннән бирле. Исәнмесез, мөхтәрәм килгән кунаклар, мөхтәрәм телевизор караучылар! Сәлам! Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы ярдәме белән Бөтендөнья татар форумы TMTV телеканалы белән берлектә Шок Мөхәммәтҗан проектын тәкъдим итәбез. Алкышлар шушы урында. Безнең монда юмор бәйгесе шаяртучылар 10 мең сум акча өчен көрәшәләр. Ул булырга мөмкин стендап жанры, миниатюралар, импровизация. Барысы да гади, иң мөһиме жюри әгъзаларын килгән кунакларны көлдерергә генә кирәк. Һәм инде э, бал бирүче, бәя бирүче жюри әгъзалары белән таныштырып китим әле үзегезне. Э, беренчеләрдән булып әйдәгез башлыйк. Э, Сирень Бәйрамов. Иптәш Сирень Бәйрамов. Бер. Аһа, ике Бәйрамов безнең. Булат Бәйрамов. Алкышлар. Һәм шушы шушы Бәйрамовларны бизи, ягъни шушы жюри өстәлләрен бизәп торучы гүзәл җырчы кызыбыз Рузилә Хәйретдинова, кайнар алкышлар. Рәхим ит. Рәхим ит безнең шалтның дөньясына, юморның оясына. Әйе, беренче тапкыр килдең, әйе, килүләреңез. Әйе. Тагын да күргән син шат булырбыз, син дә шат булырсың дип ышанып калабыз. Инде җәмәгать, сезгә бик тә гади чыгышларны карыйбыз, көләбез һәм бал бирәбез. Э, безнең һәрбер жюри әгъзасында бершәр балл, бер бәйгедә бер катнашучыны гына бәяләргә мөмкин. Үзегезгә ошаган берсен генә, яме? Килештек. Инде э, башлап җибәргә әзер, хәзер сәхнәгә чакырасы килә. Мөслим егете Илһам Шакиров. Атлар җиктем мин чанасыз, чыгып киттем чарасыз. Күрер күзгә зур да түгел, чибәрлеккә чамасыз. Алма Сәлам, сәлам, дуслар. Бу юлы миңа Илһам гына диде. Илһам Шакиров дип кычкырадыр әле башка юлы. Әй, мин чыннан да Илһам Шакиров. Миңа 26 яшь. Әй, миңа карыйсыздыр, кай миңа 26 инде. Чыннан да бик яшь күренәм. Мин теге татар Бенджамин Баттоны кебек. Мин үскән саен яшәрәм генә. Менә ике, ике факт сезгә. Күз алдына китерегез. Фотография, 5 яшьлек малай басып тора. Аның аякта менә чүчинкә. Чүчинкәнең исеме бит пенсионер кебек. Өстә пәлтә, пәлтә озын. Муенда менә шарф, ул теге кызыл шарф, муенны кадап тора. Ул теге эткә ошейник куйган кебек. Баш бит аның белән борылмый, син менә шулай гына йөрисең. Робот кебек. Ә башта инде, башта бүрек, ул менә зур бүрек. Аның бүреге бит ни тора? Ул бит бабайдан калган. Ул безнең нәселдән нәселгә күчеп йөри торган бүрек. Хәтта аның шәҗәрәдә урыны бар. Анда менә кеше исемнәре язылган. Һәм ахырында бүрек һәрбер менә буында бар. Ул бит мине күпме абыйларны үстергән, күпме чеби чыгарган, күп күпме көяне ашаткан. Аңа бит менә көяләр дә хөрмәт белән генә карыйлар. Аны карап ашыйлар, менә арттан гына кеше күрмәсен дип. Бу бит инде сезнең каршыгызда готовый колхоз председателе басып тора. Ә хәзер миңа карагыз, бит менә теге типичный американский колледжда укый торган лох. Менә икенче факт. Элек мин барадыр менә бәләкәй вакытта магазинга керәсең. Апа, апа, тәмәке бир әле, аракы бир әле дисең, бирәләр, чыгаралар, без проблем. Хәзер мин керәм менә энергетикаларга дип. Анда да миннән паспорт сорыйлар. Сез инде утырасыздыр, әйе, синең теге әтиеңнән язу булгандыр дип. Әйе, язу бар, только әтидән түгел, сатучы ападан. Алтыга кадәр эшлим, кич килерсең дигән. Инде менә мин хәзер шундый яшьтә, мин белән озак күрешмәгән кеше килә дә, сәлам хәлләр ничек дими? Кайчан өйләнәсең ди. Менә әйтегез әле сезнең кемнең менә басуда йөгереп йөргән айгырның үз теләге белән утарга кереп басканын күргән бар. Инде мин кыз эзлим, кыз эзләмим түгел. Әйтегез әле, менә кемнең тиндеры бар? Бар. Ну, шуңа белмисең инде. Ну, элек бит инде ул безнең бәләкәй вакытта киндер сюрприз иде. Ә хәзер тиндер сюрприз. Аның икесеннән дә бегемот чыгара может. Ләкин бер аерма белән Тиндердагы бегемотларны теге полкага тезеп куеп булмый. Тиндерда утырганда кешеләрнең бит менә э, описаниеләрен укыйм профильдагы. Иң истә калганы минем күңелгә кереп. Мин дуслар эзлим дигән. Син Тиндерда дуслар эзлисең. Кыз, кыз белән егет арасында дуслык юк бит инде ул. Әй, аны кызлар бар ди. Ләкин ул френдзона дип атала. Ә френдзона нәрсә ул? Ул бит менә ишек алдында бәйдә торган этне теге капка астына үртәгән кебек. Ычкынса бәрә, конечно. Менә бер көн утырабыз шулай йөргән кыз белән. Ул миңа әйтә: "И егетләр, сезгә бит бер генә әйбер кирәк ди. Дим, PlayStation что ли? Икәү ди. Аңлатып китәм, нигә икәү. Безнең егетләрдә ике баш бит. Ну, берсе менә әйбәт, акыллы уйлый торган баш. Менә күз алдына китерегез, розетка берәү, ә штекер икәү. Аның икесе бер юлы эшли алмый берничек тә. Ул обычно ничек була? Менә кич ятасың шулай телефонда инде кызлар белән язышып, эй, ошамады әле бу дисең, алып куясың. Иртә уянасың, ул кырыйда ята. Ничек барлыкка килгән ул? Менә син йокларга яткач, теге икенче баш кушыла да, ул бит исерек дус, дус кебек. Менә теләсә нәрсә эшли дә йокларга ята. Ә сиңа иртән торып, аны решать итәргә кирәк бу проблемаларны. Ә, мин свиданиеләргә йөргәчтән, минем бер наблюдение бар. Инде 18 яшьлекләр белән дә йөрим, 30 яшьлекләр белән. Була инде. Менә 18 яшьлек кызлар алар менә сразу муенга менеп утырырга гына тора бит. Карап тормасаң. 30 яшьлекләр сразу биткә утыралар. Бит буш түгел, сөенмәгез. Инде менә сезне ишеткән бардыр. Стресс вакытында менә ул баш башка төрле эшли. Менә вакыт сиңа озаграк кебек булып тоела. Менә шундый очрак булган, мин рульдә күп йөрим. Кыш көне каша. Тормозга басам, машина туктамый. Башта үтен паника хәзер. Мин сулга карыйм, машина килә. Ага, уң якка карадым, Полоса буш, туктадым. Бу миңа бер 10 секунд кебек булды инде. Ә фактта 2 генә секунд үткән. Бу шундый очраклар безнең тормышта да була. Менә ул син абыйлар белән шәһәр мунчасына барасың, син әйдә мунчага диләр, чабынып күрсәтәм. Син бит инде. Ә мин бит авыл малае. Мунча кермәгән что ли? Китәсең инде, алар белән килеп керәсең, алар тотыналар, башта эсе салалар. Син утырасың, колаклар бөрешкән. Ничисез сез ди, ну, эчәң үлсең, син бит инде гордый утырасың. Алар, ладно, алар башта утыралар бер ярты сәгать. Аннары чабынырга тотыналар. Бер сәгать чабыналар. Хәзер шулай мунча кереп чыктым болар белән. Сәгатькә карыйм, ул бер сәгать ярым түгел икән, 15 минут кына үткән. Менә шуңа да минем монда чыгышым инде бер сәгатькә якынлаша бугай. Башкаларга да сүз бирергә кирәк, рәхмәт. Илһам Шакиров. Алкышлар. Алкышлар. Каршы алабыз җәмәгать сәхнәдә Артур Сабиров. Сәлам, сәлам, дуслар, бер алкыш шабылыйк әле. Ва! Җәмәгать, мин бүген готов как никогда раньше. Менә бүген авыл хуҗалык э, студентлары, сельхозны бетергән егетләр вообще мощный әзерләнделәр, беләсезме? Менә файлны күрдегезме? Матрастан күлмәк тегеп килде, Аллага шөкер. Общаганыкымы? Безнеке, әйе. Мин дә менә КВН күлмәге киеп килдем әле. Ике ел чемпион калган идем, бәлки монда ике ел икән, әйе. Э, бәлки файдасы тияр дип инде. Итак, җәмәгать, менә мин Артур Сабиров булам. Әйе, бер алкыш алыйк миңа. Әйе, мин э, күптән түгел генә э, Team TV каналындагы Яңа йолдыз проектына төшкән идем, име? Анда миңа э, юморист булган өчен дип аңладым инде мин, миңа бер балл бирделәр. Һәм чыгарып җибәрделәр инде. Шуңа күрә бу тоже TMTV-да, но монда беренче чыгыш өчен миңа бер балл җитә, если что, яме? Как раз гына җитә беренче чыгыш. Импровизация не в счет. Килештекме? Итак, җәмәгать, башлап җибәрәбез. Бар микән килгән кунаклар арасында э, безнең балыкчылар? Бармы балыкчылар? Алкышлагыз әле. Ага, да. Ә кышкы балыкны яратучылар бармы? Кышкы балыкны. Бар. О, вообще икенче төрле кеше бит алар. Ие. Алар бит менә кышкы балыкчылар, име, сәгать 4-тән торып утыралар, име. Нинди 4? 3, вообще йокламыйлар алар. Торып утыра һәм космоска очалар менә, име. Җидешәр, сигезәр кат кием кияләр, име. Һәм машина белән 2 сәгать Камага кадәр баралар. Барып җитәләр һәм теге үзләренең фирменный ыштаннарын теге сызгыра торган бар бит әле, име. Киеп куялар да и боз буенча китәләр. Туктыйлар. Хәл алалар. Шелтер, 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 шелтер. Шелтер, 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 шелтер. Чин, чин. Допинг. Дальше китәләр. Барып җитә, барып җиткәнче хәл бетә, тирләп бетәсең. Әле бит ул балыкта гомумән белмисең, нинди сиңа һава торышы эләгәчәк. Или салкын, или буран. Э, гадәти буларак икесе бергә. Һәм качырга урын да юк, вообще юк урын. Син тишәсең теге 4 метр тирәнлеккә, әйме, нефтьчелекләр шикелле, инде тишәсең һәм тотынасың теге кечкенә кармагың белән э, астага йөзгән балыкларга сотрясение мозга ясарга байтырып. 6 сәгать утырасың, бер заман күзләренә китә ашты әкренләп кыр якка, әйме. Но син түзәсең. Һәм не дай бог, әйме, сиңа балык эләгә шул вакытта, әйме. Яныңда бер кеше юк. Но инде балык ләүгә зуррак булса, тем более, и очып килә тегендә нашествие пингвинов, малай. Бер толпа егет килә. Кармагы юк икән, ул барыбер килә. Һәм бер заман сиңа килә. Килә, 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 бер заман карыйсың, ә ул синең лукыңда балык тотып утыра былай иттереп синеке. Ә син юк. Менә аннан соң бер кагыйдә бар, име? Балыкка барганда, менә пешкән күке алып килергә кушмыйлар. Шундый э, гореф гадәте бар. Имеш балык эләкми. Мин сезгә шуны әйтәм. Хотя бы пешкән күкәй тотып кайтасыз, дуслар. Хотя бы шуны алып килергә кирәк. Ул балыкчылар бик сәер кешеләр, ие. Менә дүртәр, бишәр сәгатькә китәләр алар балыкка, иеме? Менә һәм яраталар алар балык тотарга. Балык тоталар. Менә тәнге күзәнәккә кадәр балык исе аңкып кайталар да, иеме? Һәм кайталар да, нишлиләр алар? Белмисез. Алар Охотник и рыболов каналын карыйлар. Мин әйтәм, шуның кадәр яратырга буламыни балыкны, ә? Мин беләм нәрсәгә. Чөнки балык каршы әйтми, сөйләшми, сиңа мыр-мыр килми, ипотеканы зурайтырга кирәк димей, миңа яңа кофта кирәк димей. Шуңа күрә әйтәм, җәмәгать, кызлар, әгәр дә сез әзрәк кенә телегезне тыя беләсез икән, ул очракта республикада балыкчылар саны резко кимиячәк. Чынлап әйтәм мин сезгә, ие. Әле бит әле менә бар гадәти теге яз җитүгә э, бозлар теге кузгалалар бит әле, име? Һәм бер обязательно балыкчы йөзеп китә шунда. Обязательно. Мин сезгә хәзер сер ачам. Ул һаман бер үк балыкчы. Алар алышынмый, аларның үз вакытлары билгеле. Даже МЧС та белә аларның кайсы. Алар между собой дуслар алар. Алар бергә туган көнгәләргә йөриләр, ашка бергә йөриләр, э, корбанны бергә чалалар алар. Алар дуслар. Ие, йөзеп китте Фәрит абый тегендә, әйме, Кама буенча. И, МЧС килеп җитә. Нихәл, Фәрит? Сәлам, Аллага шөкер. Ие, балалар ничек, үсәбезме? Ярай, Аллага шөкер. Кара, Фәрит, син быел ерак йөзеп киттең, име? Конечно, конечно, Зөфәр. Син дә бит 20 минутка соңрак килдең быел. Ха-ха-ха дип сөйләшеп утыралар. Ие, алар дуслар. Ие. Аннан соң менә менә шаккатам мин, име? Теге боз киткәндә Менә Камада йөзеп китәсең бит инде, име? Бар шундый авыллар горурланалар шул бозда йөзеп киткән Фәрит абый өчен. Әйе, хәтта менә э, ОБЖ дәресеннән байтып плакат күтәреп Фәрит абый алга дип артына ияреп баралар аның. Бу теге Форест Гамп киносындагы шикелле инде, аның үзенең артына баручылар инде. Әйе, бар шундый гореф-гадәт кайбер авылларда. Әгәр дә боз киткәндә Фәрит абый аек була икән, Димәк, җәй коры килә. Әйе. Шуңа күрә дә бөтен авыл тырыша, куа Фәрит абыйны ничек тә булса җәйне яңгырлырак китерер өчен. Халык тырыша моның өчен, дуслар. Һәм бар менә теге ир-атлар теге, бар бит әле мондыйлар, крутой әйтеп куя торган, бар бит әле, әйеме? Алар инде, мин хатынга бер нәрсә әйтмим, я ничего не должен, мин балыкка китәм ди, мин чүпрәк түгел ди. Хәтта хатынның туган көне ул көнне, әйеме? Ул чыгып китә балыкка. Менә чүпрәк түгел мин, ди. Менә алкышлагыз әле, чүпрәк егетләр. Бармы монда чүпрәк егетләр? Ну да, конечно. Әйе, әйе, бар, җыелдылар, әйе. Ник, мәсәлән, э, нәрсәсе ошамый сезгә? Ник чапмыйсың кулыңа? Ва, менә, менә. Чүпрәкләр. Юк, юк, э, мин сезгә дөрес әйтәм, э, бар чүпрәк, бар тряпка. Урысларда тряпка, ул теге идән чүпрәге, ниже некуда уже. Дальше түбәней. Бүтән анда урын юк. Чүпрәк, тряпка. Ә чүпрәк ул матур, ул достояние республики. Юкка гына безнең милли бәйрәмебез Сабан туйда егетләр авыл көйләрен җырлап чүпрәк җыймыйлар. Шулай бит инде. Һәм шул җыелган чүпрәкне кыр батырына, көрәш батырына зур мөгезле тәкә белән чүпрәк өләшмиләр. Чүпрәк кирәкле әйбер чөнки, дуслар. Менә хәтта авылда менә э, ашаганнан соң ашъяулык ябып куясың бит, әйме? Ул чүпрәк. Әйе, бик әйбәт чүпрәк ул. Ул бит хәтта э, шайтаннардан саклый. Әйе, менә килеп басасың, әйме янына. Теге шайтан кич белән кайтып килә, кызы белән чертовка белән, әйме? Кайтып килә, әйтеп, "Привет, чертовка. Мин сиңа хәзер ипи валчыгы ашатам." Теге кыз, "Ай, ты такой шайтан" ди инде теге, әйме? Кайта теге, килеп карый, ә тегендә чүпрәк. Ах! Чүпрәк! Тиеп булмый. Ах, бисмилла да әйткән. Айваз куйган. Айваз чүпрәк ти инде, име? Ярар, киттек әй Зөлфиягә. Аның тормыш иптәше балыкка китте, өендә бер чүпрәк тә калмады анда, ди. Әйе, ә чүпрәк бик әйбәт әйбер. Әйе, әйткәнемчә. Менә нәрсә генә эшләсәң дә кулда чүпрәк менә ашъяулык чүпрәк шулай бит инде, әйеме? Мәсәлән, э, тирләп китәсең, чүпрәккә сөртәсең, менә шулай битеңә матур итеп кенә. Э, машинаның маен карыйсың, чүпне аласың да чүпрәккә сылыйсың. Шулай бит инде, әйеме? Теге влажный салфеткаң бетте, юеш салфеткаң, әйеме? Шторага сылыйсың. Ну, э, тоже зур чүпрәк бит инде ул, шулай бит инде, әйеме? Шуңа күрә җәмәгать, э, Чүпрәк булсагыз да, кирәкле чүпрәк булыгыз. Бик зур рәхмәт, әлегә шулай, рәхмәт. Артур Сабиров. Гаҗәпләндерә балышлар белән чүпрәкләрне ничек бер, бер монологка бәйләде. Ләкин барысы яхшы килеп чыкты, мәзәк килеп чыкты, шулай бит? Әйе. Әйдә дәвам итәбез. Хәзер Хәзер кемнәрнеңдер колакларыннан каннар да китәргә мөмкин. Әйе, әйе, нәкъ менә икегезгә, икегез бер-берегезгә дөрес карадыгыз сәхнәдә. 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 Неужели Ләйсән Гимаева да яхшы яңгыр, яхшы яңгырады? Юк, кызганыч, Рамиль Агдеев сәхнәдә. Сәлам, Булат. А, не, сәлам, дуслар. Алай түгел. А, мин татарча не очень яхшы разговаривать итәм. Гафу итерсез, әзрәк кыстыргалыйм, кыстыргалыйм. Ага. Ярый, мин өйләнгән. Һәм мин Әйдә шаяр проектының җитәкчесе. Безнең Әйе. Хатын белән секс алдында постоянно теге хатын миңа. Ну, әйдә шаярт. Ну, мин шаяртам. Башта сәламләү бәйгесе. 5-7 минут. Аннары соң импровизация. Аннары соң э, э, сүзне жюригә бирәбез. Нинди смайллар куя безнең жюри әгъзалары? Дүрт елмая торган һәм берсе моңсу. Бу, бу э, мизгелдә Айваз күзгә, күзгә килә. Ну, Нәрсәдер җитеп җитмәде. Менә башы яхшы булды, аннарысын кермәде. Нишләптер. Әйе, ну өметең бар, өметең бар, потенциал бар. Ну кем инде футболка киеп килә име? Күлмәк киеп килергә кирәк бит аны. Әйе. Минем хатын яртылаш Нурлаттан. Ну ул теге скрытый мишәр. Теге заманча латентный мишәр. Теге ул әйдә чәй эчәбез дими, ул әйдә чәй эчәбез. Ну, не палится, короче. Ну, яртысы Актаныштан, ну, прям стопроцентный татар ягы. Мин әйтәм, матурым, күлмәкне үтүклә әле. Ул миңа әйтә, «Э, миңа сәгать унда эштә булырга кирәк, э, өлгермим. Мин аннары соң карыйм сәгатькә, бер минуттан ун тула, хатын кухняда чәй эчеп утыра. Мин әйтәм, сиңа бит сәгать унда эштә булырга кирәк. Ә ул миңа әйтә, ничек инде мин чәй эчмичә эшкә барам? Ну, татарлар шундый бит инде алар. Менә дөнья бетә башласа, әйме? Конец света, татарлар нәрсә эшли? Әйдәгез чәй эчә, ут, чәй эчәбез тизрәк. Гөбәдияне чыгар, әйдә, әйдә. Шундый бит инде татарлар. Минем ике бала, э, берсе Аяз, икенчесе кызым Ая. Э, Аязны быел Сәләт лагерена җибәрдек, ике сменага. Кайта бу беренчесеннән. Мин әйтәм, кәефләр ничек? Ул миңа, нормально. В смысле нормально? А кая теге? Ал да гөл да, ал да гөл, кая? Бар, кире барып кайт. Кайта икенчесеннән. Мин әйтәм, кәефләр! Ул, алда, гөлдә, алда, гөлдә, мөрттән, керттән, мөрттә, вертта, хей! Мин әйтәм, афарин, улым, миңа ошагансың. Кызым Ая, 6 яшь, ну шундый модница, сковородница. Утырабыз бер тапкыр, өстәл, өстәл артында утырабыз, сөйли бу. Так, у нас дома папа главный, а потом мама главная, а потом Аяз главный. А я, получается, ни над кем не главная, что ли? Шундый пауза, миңа күзгә карады да. Әти, су бир әле. Круговорот власти в семье булды бу. Әйе. Әйе. Балаларны җибәрәбез авылга. Әтигә бер ат, бер айга. Ну, әтине җәй көне, җәй көне әтине нужно прям прогрев ясарга. Прогрев ясарга ярты ел алдан әти без җибәрәбез сиңа балаларны. Аннары соң җәй җиткәнче тагын бер-ике тапкыр әти нәрсә ди инде ул. Карарбыз, карабыз. Җәй җитсен әле. Аннары соң җәй җиткәч, мин козырны чыгарам. Сез безне өч айга авылга илтеп ташлый идегез. Үз оныгыңны бер ай карый алмыйсыңмыни? Поднял. Һәм погонга ике, ике капчык иске уенчык бирәбез. Чыннан да бит, 29 май көнне безне авылга илтеп ташлыйлар иде. Аннары соң 30 август көнне теге мунчада жуып кына таныйлар иде. А, җәй башында син бит кайтасың авылга шундый крутой, короче, теге. Бер кулда пачка Лейс, икенчесендә Спрайт. Аннары соң җәй беткәч инде кап-кара үзең. Кием умырык, яралар бөтен җирдә. Улым, Рамил, мин синең әниең, әйдә кайтабыз. Мин Рамил түгел, мин Рамай. Мин муравейны үзем сүтеп җыйдым. Мин аның белән сенаж ташыйм колхозда. Мине ярты елдан агроном куябыз диделәр. Улым, жвачка, Mortal Kombat. Ә, наклейка беләнме? Юк. Бир монда жвачкаңны. Шуннан менә шулай. Әти-әниләр Әти-әниләр рәхәтләнеп менә шунда шәһәрдә яталар иде 3 ай. Минем әти вообще чып-чын татар мужигы, Фазыл абый. Сөйли бу миңа бер көнне. Менә Расих абый туйдырды. Очрашкан саен бер әйберне сөйли дә сөйли, сөйли дә сөйли. Очрашабыз, һаман шуны сөйли дә сөйли, сөйли дә сөйли. Әти, син миңа бу әйберне инде 15нче тапкыр сөйлисең. Вот прям конкретный мужик татарский. Бер тапкыр печәнгә киттек әти белән. Мин бәләкәй идем әле, 3 класста. Двоюродный братишка белән. Мужиклар ат белән печән төяргә алып кайтырга инде. Без безгә эш юк, без анда вертолетик белән вертолетик э, кигәвеннәрдән вертолетик э, җибәрәбез һавага. Әти безгә карады, карады, карады да. Килегез, килегез әле монда. Э, учак яндырыгыз. Төтен атка барсын. Ну, кигәвен сырып алды атны. Без ярар, саламны ат астына өйдек дә, яндырып җибәрдек. Ат яна башлады. Кузгалды, печән төште. Әти аннарысын бездән казылык ясады инде. Һәм менә мин уйлыйм, менә шул ат, менә яна башласа, әйме, менә чабып китсә, нәрсә булыр иде? Авыл башыннан яна торган ат керә. Авылдашлар, а, ахыр заман җитте, дөнья бетә. Әйдәгез чәй эчәбез. Гөбәдияне чыгарыгыз. Рәхмәт, дуслар. Шуның белән тәмам. Рамил Агдеев булды. Алкышлар. Хуш алабыз. Ә, хәзер сәхнәгә чыгарга ашыга безнең чыгарылышның бердәнбер кызы. Чо гуглит татар кызы аккаунтының администраторы Динара Зиннатова каршы алабыз. Рәхмәтләр барчагызга да. Игътибар иткәнегез бармы, кайбер ризыкларны үскәч кенә аңлый башлыйсың. Үскәч кенә ярата башлыйсың. Британия галимнәре хәтта шундый махсус исемлек төзегәннәр. Имеш тә, 21 яшьтән соң гына кешеләр ярата башлый анда. Оливки, күгәргән сыр, әче шоколад ише менә шундый ризыкларны. Мин бу исемлекне карап чыктым да, мин әйтәм, тукта әле, ә кайда монда балан бәлеше? Ну, балан бәлеше. Кечкенә чакта аннан сасыган носки исе килә. Бераз үскәч, аннан ярлы тормыш исе килә башлый. Һәм давление әйбәтләнә. Яисә менә э, кабак бәлеше. Кемдә пешерәләр, кемнәрдә пешергәне бар кабак бәлеше? Кемнәр белми, кабак бәлеше ул шундый бәлеш сюрприз. Тышкы яктан ул нормальный бәлеш булып күренә. Ачып җибәрәсең, анда сюрприз. Ит белән бәрәңге урынына кабак белән дөге. Ну, кайчакта йөзем. Чисто гөбәдия для бедных. Ә кемнең сызык ашап караганы бар? Ага, извращенецлар. Сызык, миңа калса, бик урынлы исем, чөнки э, сызык пешергән көнне тормышыңнан сызып ыргытырга мөмкин. Ябыгу идеясе белән бергә. Э, гомумән, сызык э, пешергән өйдән любой адекват кеше чыгып сыза. Һәм әгәр дә мулла чакыргач өшкерү ярдәм итмәсә, сызык пешереп өшкерергә мөмкин миңа калса. Шундый ысул. Ә менә сезнең дә эчегез пошамы танылмаган татар ризыклары өчен? Менә, мәсәлән, бар өчпочмак, чәкчәк, аларны бөтен кеше белә, ярата, туристларны сыйлыйлар, кунакларны сыйлыйлар. Ә беркем дә, мәсәлән, шул хәтле яратмый бәрәңге тәкәсен. Әйтәм, бәлки безгә петиция языргадыр, тәкә lives matter дип, белмим, подписьлар җыяргадыр бәлки. Гомумән, ул менә танылмаган татар ризыклары татар эстрадасындагы недопродюсированный йолдызларны хәтерләтә. Менә, мәсәлән, Салават ул бәлеш. Элвин Грей кичәге бәлеш. Чөнки Салаватның кичәге җырларын бүген җырлый бик яхшы итеп. Илгәрәй ул кәкри. Кем белми кәкринең нәрсә икәнен? Вот ил, Илгәрәйне дә бөтен кеше белеп бетерми. Казан егетләре пилмәннәр таралырга гына торалар. Ну, бәлки кайчакта ябышалардыр да, без белмибез моны. Винарис Ильегет, умач. Бик сирәк күренеш, һәм аны күбрәк әбиләр ярата. Э, татарлар өчен тумач диясе килә бу урында. Лейна эчәге. Вроде кирәкле әйбер, но тәмсез. Э, кул чабыгыз. Кемнең эчәге таптаганы бар? Миңа калса, эчәге таптауны татарларның милли спорт төре итеп игълан итәргә кирәк. Чөнки менә үзегез уйлап карагыз, баскетболистлар ни өчен биек буйлы? Чөнки алар э, өскә һавага сикерә дә үсеп җитә. Ә татарлар кыскарак буйлы, чөнки эчәге таптаганда син җиргә якынаясың. Кстати, э, шул сәбәпкә бәйле татарлар бик умиротворенный, тыныч, кызып китмиләр, чөнки бөтен негатив энергия эчәге таптаганда чыга. Анда да чыгып бетмәсә, коз йолкыганда чыга. Чөнки сезнең күргәнегез бармы, коз, э, коз йолкыганнан соң татар хатыннары нинди бәхетле булып чыга мал өеннән. При этом аларның куллары умырылып беткән, үзләре мамыкка баткан, арып беткәннәр. Э, но күзләре ялтырый. Бит очлары алмаланып тора. Әле җитмәсә алар нәрсә дип әйтәләр? Исмәгыйль, 20 штук булды, ну киләсе елга күбрәк алырбыз инде, яме, дип әйтәләр. Минем шуның белән шул, рәхмәт. Динара Зиннатова. Татар ризыклары белән. Нәрүзгә карап карап торам да, син дә өмәдән генә килгәнсең бугай шундый. Э, сөенеп кенә елмаеп кына утырасың. Яхшы, без бик шат, без бик шат. Хәзер э, бирегә чакырасы килә миниатюр жанрында чыгыш ясаучы егетләрне. Ул да булса Эссе дуэты. Әйдәгез әле кайнар алкышлар белән каршы алабыз. Эссе дуэты, рәхим итегез. Сәлам, сәлам, дуслар, сәлам. Сезнең каршыгызда Эссе төркеме һәм озак сузмыйча без башлыйбыз. Әйдә, әйдә. Һәм без башлыйбыз. Ура! Күз алдыгызга китерегез. Ике бомж э, күгәрчен күмәләр. Менә дигән капла әле. Күземне капла әле, карый алмыйм. Юк, мин, мин, мин булдыра алмыйм болай. Әйдә хотя бы, ну җир белән, ну туфрак үзебезнеке. Син аңгыра что ли? Мин туфрак ашамыйм. Авыл темасы кайгырта барысын, ләкин нишләп авыл белән шәһәрнең зурая. Хәзер күз алдыгызга китерегез, бер мужик атна буе эшләгән, арган, хатыны мазга чәйни, ну нервлары чыгып беткән, нишләргә белми, бу ауга барырга уйлаган, охота. Э, ну, моны әнисе, хатыны инде бер үзен генә җибәрмәгән. Әти? Нәрсә? Тагын! Сиңа абыең җитмәдеме? Әти! Анда аю! Мин абыеңа ике тапкыр аттым, что ли? Әйе. Ох, не повезло аңа. Кемгә? Аюга. Зак үләчәк. Авыл темасы кайгырта барысын, ләкин нишләп? Сез әле сизмәгәнегездер, без үзебез менә сиздек шундый әйбер. Э, балалар урамнан кыш көне кайтканда наркоманнарга ошаганнар. Хә, бирәле, ха? Әне, акча бир әле. Улым җитте инде, ә? Җитте. Ну ярар, мин анда кешенең чанасын ваттым просто. Улым, син бетер, бөтен әйберне Идән алып чыктың бит инде. Аны соңгы гастрольне дә горкадан кататься итәргә дип алып чыктың, ә? А, син шуңа кулың белән болай торасың, что ли? Әйе. Ярар инде, әни. Уф, тагын карга баткансың бит инде, ә? Кая табасың шул, шул карны, ә? Соң, әни, хәзер бит бөтен шәһәр тулы кар. Улым, кил әле монда. Син теге э, флюр күрше, ну, теге дус түгелме син аның белән? Ну, наркоман түгелме син, а? Ага, юк инде, әни, нәрсә сөйлисең син? Юк, ничә? Просто син, э, сиңа 25 яшь, син һаман бала-чагалар белән горкада кататься итеп йөрисең. Ә син татарча сөйләшә белмисең. Ну мин болай сорадым ич инде. Авыл темасы кайгырта барысын, ләкин нишләп авыл белән шәһәрнең зурая арасы? Авыл Сезнең каршыгызда эссе төркеме иде, рәхмәт. Рәхмәт! Мөхәббәт йөрәгемдә һин генә юк яннарымда Мөхәббәт күңелемдә һин генә бит уйларымда Мөхәббәт йөрәгемдә Эссе дуэтының чыгышын карадык, ничек сезгә? Алар безнең э, әзерләнгән чыгышларны йомгакладылар, шуңа күрә хәзер барлык Катнашучыларны чакырасы килә сәхнәгә. Без алкышлап торабыз, алар чыгарлар. Әйдәгез, рәхим итегез, егетләр. Кызлар. Барыбыз да карыйбыз жюри әгъзаларына, көтәбез бәяләрне. Миңа ошады, мин Динарага бирәм. Динара Зиннатова, бер балл. Булат. Икене бирергә ярамый дидегез бит. Икене ярамый. Я, Юк, юк. бер кешегә ярамый хәзер, балны башка кешегә бирергә кирәк. Менә миңа башлыйсы калган икән. Так. Так, ну, э, миңа калса мин беренче чыгыш ясаган егеткә. Васим егете. Да, да. Илһам Шакиров, шулай ук бер балл. Илһам Шакиров, исеме мощный. Ага, рәхмәт. Рузилә. Рәхим итегез. Иң соңгы чыгыш ясаган егетләребезгә бирәсем килә. Эссе дуэты. Шулай итеп безнең беренче бәйгедән соң Эссе дуэты Илһам Шакиров һәм Динара Зиннәтованың берешәр балл булды. Шул рәвешле без күчәбез икенче бәйгегә. Без аны импровизация дип атадык. Күпләрегез сорар Эссе дуэтыннан нишләп бер генә катнашучы дип. Ләкин безнең җавап бар һәм гадел җавап. Нәкъ менә импровизациядә уйлаганда ике баш яхшырак уйлый һәм инде ул бик гадел булмас дип таптык без. Шуңа күрә төркем үзе сайлый, кемне сәхнәгә чыгарга импровизациягә. Һәм Гафурга эләкте бу өлеш. Башлап җибәрәбез. Импровизациянең беренче өлеше. Монда без фантазияне тикшерәбез. Катнашучылар, сезгә шундый шарт. Менә әгәр дә сезгә бирәләр икән 1 миллион сум акча һәм аны бүген үк тотып бетерергә дисәләр, сез нәрсәләр алыр идегез? Шул темага фикерләп карыйк әле. Монда катнашучылар гына түгел, монда жюрилар да уйлана башлады. Әйдә. Мин э, Булат Бәйрәмовка сразу iPhone алып бирер идем. Чөнки э, рекламаларда төшереп йөреп баргансыңдыр дип уйлыйм. Яхшы. Э, алайса, мин теге 92 елгы кеше буларак, әгәр дә миңа шул вакытта биргән булсалар, мин доллар алыр идем, конечно. Һәм февральдә сатыр идем. А, мин э, бер өлешенә Булат Байрамовка клип төшерер идем. Э, Считай минус 13 мең, да. Э, Мин хәерчеләргә таратыр идем. Э, Акчаны түгел, хәбәр минем 1 миллион бар икәнен. Вот. Рәхмәт. Э, Әле бу гына түгел, туганнар шатлансын дип уйлыйм минем бай булуыма. Мин модельное агентство ачыр идем, чөнки ни өчен Ангелы Виктория Секрет бар, ә Кукмара читекләре шайтаннары юк һаман. А, икенче өлешен а, мин татар репетитора заказал бы. Әгәр 1 миллион бирсәләр миңа, ну бит куярга җир күп инде. Нан ипотека салыр. Бик кызык түгел жизненный бер. Ипотеканы. Яхшы, э, бармы вариантлар? Юк, юк. Алкышлар. Бик тә кызыклы фикерләр бар, бик тә төгәл уйлар бар. Э, Хәзер жюри әгъзаларына мөрәҗәгать итәбез инде. Мин беренче бирәм инде балны. О. Гафур. Клип яхшы, конечно. Статуэта. Ул миңа iPhone сатып алса, мин аны рәхәтләнеп үзем төшерәчәкмен синең 13 меңнән башка да. Сам себе режиссер. Аша менә. Мин Рамилгә бирәм. Молодец. Рамил Агдеев. Бер балл. Мин Артурга. О, Артур Сабиров шулай ук бер балл. Бер балл. Так, э, димәк безнең эссе дуэтында 2 балл, шулай бит. Илһам бер балл, Динара бер балл, Артур бер һәм Рамил бер балл. Яхшы. Яхшы. Күчәбез импровизациянең икенче өлешенә. Без аны атадык вакыйга дип. Жюри әгъзасына бирәбез реквизит, кертәбез аны бер вакыйгага. Шаяртучылар шул вакыйга эчендә мәзәкләр уйлап чыгарырга тиеш. Кайсы жюри әгъзасын чакырабыз икән беренче иттереп? Әйдә, Сирень Байрамов, рәхим ит. Синең җөмләң шундыйрак булыр. Э, мин башлап кына килүче музыкант нинди җырчыга барып кушылыйм икән? Егетләр, кызлар, мин башлап килүче генә музыкант. Нинди җырчыга барып кушылыйм микән? Син башта минем гитараны бир әле. Мин башлап килүче генә музыкант, кайсы җырчыга барып кушылыйм микән? Булат Байравның клибында төшәсеңме? 13 мең бар. Мин башлап килүче генә музыкант, кайсы җырчыга барып кушылыйм микән? Точно Гимаевага түгел. Опасно, анда бер гитара бар. Мин башлап кына киләм әле, кайсы җырчыга барып кушылыйм микән? Башта Чебурашканы табырга кирәк дип уйлыйм. Ник алар янәшә тормыйлармыни? Бер бәйрәм. Ул, ул яңа гына сиңа крокодил диде. Ну, мин дә шулай, э, озаграк барып җитәм. я. Рүзиләгә җырчы ул. Ул да монда. Аласыңмы үзеңә? Алып кит. Сиңа уже ике кеше балл бирми, короче. Мин башлап килүче генә музыкант, кемгә барып төртелим микән? Төртелим дигәч бигрәк мәзәк була инде. Рамил Закиров утыра. Шуңа барсаң була. Тагы бер хит булыр. Казан егетләре дә диләр. Булгандыр, шулай бит, булгандыр. Алкышлар бирәбез, озатабыз. Булат Байрамов, рәхим ит, рәхим ит. Булат, синең җөмләң бик тә гади булачак. Егетләр, кызлар, монда Wi-Fi-ның паролен кем белә? Җегетләр, кызлар, монда Wi-Fi-ның паролен кем белә? Әйе. Микрофон бар бит. Кешенекенә үрелмә. 13 меңгә сиңа микрофон да бир. Булат! Бу iPhone түгел, сине алдадылар. Импортозамещение дип. И Бар бит, шундый инде мин. Юаш, бер катлы. Егетләр, кызлар, Wi-Fi-ның паролен белмисезме? Менә анда уйнап, бөтенләй тутырсаң, үзенә үзе кушыла. А, шулаймыни? Кара әле, Wi-Fi-ның паролен белмисеңме? Э, английча яз, Гимаева лучше дип. Wi-Fi бармы? Юк инде, юк, син лучше, син, син, син. Рәхмәт. О! Кара әле, Wi-Fi-ның паролен белмисеңме? Бирәм им Тетрисны. Белмим, әйберләрне монда алып килеп бетергәннәр. Уенчыкларны. Булгандыр, әйе. Булгандыр, әлбәттә. Әлбәттә, мәзәк булды. Алкышлар Булат Байрамовка. Вәзирә Хәйретдинова алкышлар каршы алабыз. Рәхим итегез. Килә бер иркәләнәсем, килә бер сөеләсем. Сезнең җөмлә бик тә гади. Нинди макияж кирәк? Нинди чарага барасыз? Нинди чарага барасыз? Нинди макияж кирәк? Нинди макияж кирәк? Нинди чарага барасыз? Ага. Кырыгы. Кырыгы. Әгәр мин макияж ясатсам, мине бик озак куып китәчәкләр. Яңа закон буенча. Кызлар, егетләр, нинди макияж кирәк? Кая барасыз, нинди чарага барасыз? А, юк, монысы минеке түгел. Ошамады. Кызлар, егетләр, нинди макияж кирәк? Нәрсә ясыйбыз, кая барасыз? Таба майлылар бит аның белән. Нәрсә эшләп торасыз? Кемгә макияж кирәк? Матур макияж ясыйм, кая барасыз? Нинди чарага барасыз? Ягез, әйдәгез. Мин озак уйлыйм, чөнки чара сүзен белмим. Чара, чары, что ли? Чары какие-то? Ну, у тебя чары вообще мощные, конечно. Минеке мощный, я беләм. Барабызмы берәр кая? Все, бетер! Алкышлар! Шуның белән безнең импровизация бәйгесе дә ахырына якынлашты. Хәзер жюри әгъзаларына мөрәҗәгать итәр вакыт килеп җитте. Инде зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Мин бу чарада беренче тапкыр. Рамил, сиңа зур рәхмәт чакыруың өчен. Бик кызык. Э, яшьләр э, булдырасыз, молодцы. Инде шушындый яшьләр булгачтын безнең инде Алла бирса картлар да булыр. Юк, бик кызык. Минем инде иң э, күңелгә яткан кешеләремне әйтеп китсәм буламы? Юкмы? Ансы. Миңа карагач була торгандыр. Син инде э, бик ошады. Әйтеп бетер инде, пожалуйста. Йоклап булмаячак. Юк, монда алай итеп сөйләшмибез инде аннары. Э, камералар сүнгәчтен. Хәзер хатын кычкыра, әйтеп бетерсен инде, пожалуйста, ди. Э, иң күңеле күңелемә яткан э, менә безнең кызыбыз. Кем? Динара. Динара. Һәм безнең менә егетләребез Кая ул теге безнең Мәхмүт кем? Мәхмүт! Чыгыгыз әле монда, әйдәгез әле алкышлыйк әле аны да. Шундый эмоциональный уйнады ул бүген. Ә? Денис дие. Денисмы? Денис, Денис. Молодцы, бик ошады. Барыгыз Артур, Рамил инде һәм Илхам. Илхам. Булдырдыгыз. Илхам Шакиров, әйе. Уңышлар сезгә. Бик ошады. Мине тагын чакырыгыз, яме? Бик ошады, рәхмәт. Ә балны? Ә балны бирәм мин э, менә шушы егетләремә. Денис белән. Эссе төркеме бер бал. Бик зур рәхмәт чакыруыгызга, дөрестән дә бик күңелле. Чара булды бу, чара. Өйрән, яме? Репетитор алды. Әйе, мәҗлес. Э, иң беренче инде башлаганда әле менә бу стендап өлешендә бик күңелгә төште булды. Менә үзем өчен яңа ачыш булды. Динара, бик зур рәхмәт. Э, чөнки бәлкем тәмле көрәш алып баручысы буларактыр да, бәлкем ризыклар темасы миңа бик якын. Һәм ул тема турында мин инде күптән инде уйлап йөрмә. Кемдер уйлап йөри, кемдер сөйли. Молодец. Мин әле уйлап йөргәнче син сөйләп тә аттың инде. Молодец, бик дөрес эшләдең. Бик яхшы булды ансы. Э, ләкин Әйтергә кирәк, кемдер менә стендап сөйләгәндә көчле, монда ачыла, кемдер импровизациядә. Э, анысы икесе ике нәрсә. Бик авыр әйбер икәнен аңлыйсыз, беләсез. Э, шуңа күрә кемнең көчле яклары сизелә инде. Шулай бит, кайда кайдан икән. Инде мин бер генә кешегә балл биреп була дидегез бит. Артур менә ул импровизация ягында бик көчле егет. Әйе, импровизация синең ат. Конёкны тәрҗемә иттем инде. Рәхмәт. Булат, димәк, чакыр безне үзеңә, бергәләшеп тәмле итеп көлә-көлә пешерербез. Динара да ярдәм итәр. Әйе, аның ризыклар турында бик күп җыелган әле. Әйе. Булат әфәнде. Әйтеп бетерделәр. Средстварщик. Килешәм. Ошады. Мәхмүтләр молодецлар. Бөтенесе дә молодец. Мин үземнең балны Рамилгә бирәм. Рамил Агдиев! Бер балл. Нәтиҗәне ясадык. Шулай итеп, җәмәгать, безнең нәтиҗәләр билгеле. Бүгенге уенда безнең Эссе дуэты җиңде! Алкышлар сезгә! Җиңүчегә вәгъдә иткәнчә 10 мең сум бүләк. Рәхим итегез. Шуның белән безнең чыгарылыш ахырына якынлашты. Бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Киләсе очрашуларга кадәр Шалт Мөхәммәтҗан, пока-пока!